Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова. Бүгінгі шығарылышта. Тарихи yol өткен мәктәптің юбилей елы Русшуган мәктәбе 140 еллыгын билгеләп үтә. Жерлік башлыклары хисап тота, авыл жыйыннарыннан безнең репортаж. Мөслимгә мошенниклар һөҗүм итә. Мошенниклардан саклану юлларын журналистлар өйрәтә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. COVID-19 һәм вируслы пневмония белән авыручылар кимегән кебек иде. Бу көннәрдә вазгыять үзгәрде, ди табиблар. Авырулар саны арту күзәтелә. Шунысы бар, хәзер балалар арасында да коронавирус йоктыручылар бар. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Коронавирусның омикрон штаммы Татарстанга да килеп җитте дигән сүзләр йөри. Авыручылар саны көннән-көн арта. Шундый катлаулы чорда инфекция йоктырмас өчен нәрсә эшләргә? Бүгінгі күнде өзіміздің жерлерімізде де, республикаларда коронавирусның артуы көріне. Бұны енді омикрон деген вирус білән бәйлиләр, спецификасы омикрон деген вирусның бұл қағыларының так көбірек бәлеке балаларыға да қоғала бәлеке балаларына ширләтә. Біздің экспресс-тестлар бар. Экспресс-тестлар бізге müracaat еткен кішілерге ясайбыз. Ораларында положительный коронавируслар тоже көріне. Ширлеушілер саны кемегені, бұл соның атына да қабат ширлеушілер саны арта башлады. Müracaatler көп. Балалар бойынша әйе ауыру саннары көбәйе, но бүгінгі күнде әлі поликлиника этапында. Район үзәк хастаханәсе табиблары әйтүенчә, омикрон билгеләре гадәти суык тидерү, ОРВИ билгеләреннән аерылмый диярлек. Тән температурасы күтәрелә, баш гәүдә авырта. Авыручыларның саны артты. Бигрәк тә яшьләр, балалар арасында бик күп. Әгәр дә инде температура 38-дән артмаса, можно в домашних условиях лечиться итәргә. Парастамол 38-дән артса, температура 38-38,5 булса. Противовирусные препараты. В любом случае, меня это консультация терапевта или педиатра. Вакцинацияга каршы түгел. Үземчә уйлыйм, бу кирәкле программа. Кирәк вакцинация, чөнки һаман сайын чир күбәя. Без дигә юкул, илек тумыштан козылыр иде прививкалар. Без хәзер улы кеше безгә юк бит инде ул иммунитет шушыңа каршы. Илдәге пандемия чигенергә уйламый әлегә. Коронавирус диагнозы куелган райондашларыбыз саны күпмедер кимесә дә, үпкә ялкынсынуы белән авыручылар арта бара. Бүгенге көндә безнең 50 кешедә пневмония табылды. Алар барсы да федераль регистрга зарегистрация ителә. 6 кешегә ковид положительный куелды, 2 кеше ковидтан үлде, 6 кеше бүтән учреждениеларга озатылды. Хатыс экспресс-тест ясала, күнгә бер 10-12 кешедә тест положительный чыгарды. 2 ел буе сакларын биреп, телевизор, интернеттарда күренеп тора. Бар кешеләр ширлей. Күпмәне саклансанда прививка кирәк дип саныйм. Шуңа инде тапкыр үземнең авыр җир булышына карамастан, врачлар кайберләре ярый, кайберләре ярамый ди. Инде Uyladım da. Alda kırışları gite. Allah bilsin, arkada kirip, virüs kazata oynadım. Kirek doğanlarda eşkisi var idi. Үй аптечкасында суык тидергәндә, ОРВИ йоктырганда кулланыла торган дарулар булсындай табиблар. Социаль шелтәрләр омикрон штаммына балалар аеруча бирешүчән дип белдерә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Советлар Союзы героя Петр Днепров исемендәге Русшуган гомуми белем бирү мәктәбе эшли башлауга 140 ел тулды. Русшуганда беренче Ширкәү приход мәктәбенә 1882 елда нигез салына. 1912 елда мәктәп бинасы төзелә һәм 4 сыйныфлы земский мәктәп ачыла. 1936 елдан ул урта мәктәп статусын ала. Тарихи юл үткән мәктәп юбилеен зурлап билгеләп үтте. Мәктәп юбилеена килгән кунакларны иң элек укучылар сәламләде. Юбилейга мәктәпне төрле елларда тәмамлаган егет-кызлар да кайткан иде. Алар арасында фән кандидатлары, табиблар, укытучылар бар. Все, что я сейчас имею на сегодняшний день, это все, конечно, идет от моей школы. Я закончила школу в 2006 году. Мой первый учитель Санникова
Наталья Романовна, а выпустила меня Кудряшова Гузель Мансуровна. Я очень люблю свою школу, очень благодарю всех учителей за их труд, за их понимание. Школа, конечно, сейчас очень отличается от той, что была. Здесь ремонты были проведены, ну и очень много сейчас сделано по плане кабинетных работ. Это понятно, это веяние времени. И благодарен коллективу школы и особенно директору за создание таких объемных, всеохватывающих музеев. Это просто молодец, конечно, Фирдоуска Жумединович. Символик торттагы шәмнәрнең күпчелеген мәктәпне төрле елларда тәмамлаган чыгарлык сыйныф укучылары кабызды. Алар мәктәп коллективына рәхмәтләрен дә җиткерде. Учитель начальных классов Вера Сергеевна Устерякова научил нас всему. То, что нам пригодилось в дальнейшей жизни. Ну а наши лучшие учителя нашей русско-шуганской средней школы, такие как Вера Максимовна, такие как Роза Шафиковна, Шамиль Рамазанович, всех, наверное, не перечислить, да и, наверное, не нужно перечислять. Все они нам дали такие знания, за которые мне никогда не приходилось краснеть. Я работаю уже 32-й год. За время работы школы изменилось очень много. Пришел в школу в 90-м году. Отопление было старенькое, стены обшорканные, все тут, крыша протекала, туалет на улице, удобства все. Сейчас, благодаря и поддержке государства, района, школа у нас обновилась, работать просто хорошо, замечательно. Фирдәүс Фәрхетдинов директор булып эшли башлаган беренче елларыннан ук мәктәпне танытасы килүен билгеләп үтте. Волейболны үстерү, яшелчәчелек белән шөгыльләнү, мәктәпнең сайтын булдыру барысы да шул максаттан эшләнә. Соңгы елларда Рус-Шуган мәктәбе туган ел тарихын өйрәнү юнәлешендә эшли. Территориясендә 3 музей эшләүче мәктәп Татарстанда гына түгел, Россиядә дә юктыр, ди Фирдәүс Фәрхетдинов. Мәктәп директоры авылның мәгариф тарихы музее проектын тормышка ашыруда ярдәм итүчеләргә рәхмәт хатларын да тапшырды. Бұл проект мәгариф тарихы музея ауылының президент фонды конкурсында жеңу яулады. Һәм біз бұл музейны барлыққа кетіре башладық. Һәм оның бір өліші болып, бұл мәктәпнің 140 еллык юбилейін уздыруда бар еді. Чөнки 2022 елда біздің мәктәпкә чынлап та 140 яш толды. Сегодня у нас исполняется 140 лет нашей школе, юбилей. Я принимаю участие экскурсоводом, играю на синтезаторе. Тут общения много. Сама школа мне нравится. Спортом здесь занимаюсь уже сколько лет. В общем, все здесь мне нравится. Это самая лучшая школа. Район җитәкчелеге тарафыннан да бүләкләр әзерләнгән иде. Яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә озак еллар фидакарь хезмәтләре өчен эш укытучы район башлыгының мактау грамоталары, 2 хезмәткәр рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Мәктәп коллективы район мәгариф идарәсенең җирлек башлыгының да котлауларын кабул итте. Юбилей тантанасы Рус-Шуган авылы һәм район үзешчәннәре әзерләгән концерт номерлары белән үрелеп барды. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл җирлекләрендә җыеннар бара, җирлек башлыклары узган ел башкарылган эшләре буенча хисап тота. Халык үзен борчаган мәсьәләләрне күтәрә. Әмәкәй, Карамалы авыл җирлекләрендә узган җыеннардан коллегаларыбыз репортажы. Ике авылны берләштергән Әмәкәй авыл җирлегендә халык җыены тыныч үтте. Җыелышка килгән халык мәсьәләләрен тавыш күтәрми генә уртага салып сөйләште, башкарасы эшләрне барлады. Юллар белән интегрәдри. Хәзер бик әйбәт, бөтен урамнарда җир урамызның Әмәкәйдә. Бөтен үстендә шулай чистартыла, язын көзен юллар әйбәт. Су белән проблемалар инде, асын җирлек башлыгы хәл ителә. Әлмәт авылында су ишәрлек түгел ди авыл халкы. Суны Ярчаллыга тикшертергә дә җибәргәннәр. Тикшерү нәтиҗәләре су составында тимернең нормадан бик күпкә артык булуын күрсәткән. Әмәкәйдә үзара салымны 1000 сумнан, Әлмәт авылында 4800 сумнан җыярга дип карар кылганнар. Юллар систабып тора һәр вакытта менә аның тракторысына 1000 рәхмәт дип торалар. Шундый рәхмәтле. Иртән торып чыксак, чип-чиста урам кайлары әйбәт. Әле Җыллык белән тәэмин итү әйбәт. Йортларыбызда суларыбыз кергән авылга дигән 1000 рәхмәт менә аларга. Иске Карамалы авыл җирлегендә үзара салымны быел 1200 сумнан җыярга карар иткәннәр. Бу акчага авылларда урам утларын ремонтлау, яктырткычлар алу, шишмәләр һәм кыюларны төзекләндерү, мәктәпкә баручы юлны киңәйтү, парковка ясау күздә тотыла.
жерлігімізде bütün mümkünlüklerde oңайлы, суларыбыз бар, юлларыбыз әйбәт, жерлігімізде ауыл советі бик тырышып эшләмәсә, андый мөмкинлекләр дә булмас иде. Бик әйбәт тырышып, авыл халкы өчен бик каты тырышып эшлиләр. Зыярат маңа хәтле дә бик чиста, матур, төзек иде. Но без менә шушы зыяратка инде йорт салырга булдык. Быел аны без полностью тышкы ягынан эшләп бетердек. Менә ише генә калды. Халык Яңа Карамалы клубының керү өлешен яңарту Иске Карамалы, Күбәк, Яңа Карамалы авылларында юлларны төзекләндерергә дә тәкъдим итте. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Дүшәмбе көнне Мәлләтамак һәм Түбән Табын авыл җирлекләрендә дә җыеннар үтте. Җыеннарда район җитәкчелеге катнашты. Түбән Табын авыл җирлегендә 824 кеше гомер кичерә. Халык яшәү көнкүрешеннән канәгать, проблемалар үзара салым хисабына хәл ителә. Узган ел Түбән Табында зират кыймасын яңартканнар, тегенмәнлектә шишмә ясалган. Тугашта су скважинасы, янгын гидрант эшләнгән. Тугаш зиратында яңа кыймалы иткәннәр. Югары Табында зират йорты салганнар. Су белән тәэмин итү юнәлешендә дә беренче адымнар ясалган. Авылда туып үсеп шәһәргә киткән кеше менә кайттым да. Җыелыш була дигәч килдем, авылның нинди проблемалары бар икән, нәрсәләр решать итәрләр микән, нәрсәләр кабул итәрләр дип килдем бүген. Миңа җыелыш бик ошады. Менә су мәсьәләсен күтәрделәр инде бик әйбәт. Менә әнкәемнең суы юк, апамның су ташыбыз. Канистралап, менә шул проблеманы күтәрделәр инде, мин бик шатландым. Сүздә юк, башыган әйбер безнең иң беренче Югары Табынны авылын сулы итү. Беренчесе. Икенче проблема инде безнең Түбән Табын авылында клуб салу ул дом культуры дип аталмаячак инде ул. Җинак кына бер клуб салу проблемасы бар. Икенче проблема инде безнең Тугаш авылының урамы, вакыт урамы бик нык бузылды инде, бузылды. Асфальт, элеккеге асфальт юлы, шуңа күрә дә аны гравий белән дә төзәтеп булмый, беренчелектә төзәтеп булмый. Мәлләтамак авыл җирлегендә су белән тәэмин итү канәгатьләнерлек ди җирлек башлыгы. Мәлләтамакта яңа су линиялары да эшләнгән. Үзара салым хисабына кооператив урамын сулы иткәннәр. Зиратларны карап тоту, урамнарны яктырту, шүплекләрне юк итүдә дә үзара салым ярдәмгә килгән. Юллар турышына бәйле проблемалар юк. Мәлләтамак авыл җирлегендә дә Түбән Табындагы кебек 2 фермер эшли. Җирлек халкы актив һәм тормыш көнкүрешеннән канәгать. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мошенниклар Мөслимгә һөҗүм итә. Бер артлы берничә райондашыбыз алдарлар кармагына эләккән. Саклану юлы бер таныш булмаган телефон шалтыратуларына җавап бирмәскә, шикле сайтларга кирмәскә кирәк. Шул хакта алдагы сюжетта. Мен инде менә көтмәгәндә мошенникларның корбаны булдым. Үз кулым белән аларга банктан 300 мең акча алып бирдем. Хәзер инде менә ничә еллар түлисе була миңа. Соңгы араларда мошенниклар райондашларыбызны штурмга тута башлады. Ел башынан 4 кеше аларның корбаны булды. Шуның өчесенә кәрәзе телефоннан шалтыратып, алдарлар үзләрен банк хезмәткәрләре итеп таныштыра. Кешеләргә шалтыратып әйтәләр, тошталарга кредит оформитмәкче булар мошенниклар. Шуңа шуларны тотыр өчен сез безне тыңларга тиеш, без әйткәне белән эшләргә тиеш. Шуның нәтиҗәсендә кешеләрнең акчаларын урыйлар, банк счетларыннан илендә кешеләргә мәҗбүри кредит алдырып, төрле банклардан онлайн кредит алдырып, үзләренең счетларына күчеттерәләр инде. Мошенникларга булды, кредит буенча булды. Трансбанктан кредит алган идем. Яңадан минем исемгә түләп бетергәч, яңадан кредит оформить иттеләр. Аннан соң мин моны түләмичә йөргән идем. Яңадан түләргә туры килде. Через судебный пристав аркылы түләдем дә, хәзер дә шалтыратып әйтәләр, сезнең кредит дип. Мин кредит юк дим, алмадым дим. Мошенниклар үзәк банклардан мәгълүмат алалар. Утечка информация дигән зур шиктә бар. Башкача кешенең исем-фамилиясын, атасының исемен каян белерләр иде. Кешеләргә хәтта Мөслим район ичке эшләр бүлегеннән дип тә шалтыратырга мөмкиннәр. Алданмагыз. Район ичке эшләр бүлеге хезмәткәрләре бер кайчан да кешенең карта номерларын сорамый. Я сейчас уже незнакомые номера не беру. Какие нужны есть номера, такие вот беру. Незнакомые нет. А это и звонили, и кредиты предлагали, и карты. Күрсәтсә шалтыраталар инде мошенниклар Москва номерларынан, например, 495, 499 башлаган московский номерларны кулланалар инде. Аларның табу бик авыр.
көбісі шетелден шотарта алып шығайынды табуы андай жинелер бик сирек ашыла. Мошенниклар біздің районда көбейді. Информациялар, дезинформациялар көп тараталар. Телефон, білмеген телефон номерларыңызны алмағыз. Өзіңіздің номерларыңызны, карта номерларыңыз, банкомат номерларыңызны, информацияңызны таратмағыз. Шуның белән өзіңіз саклап каласыз. Жеңіл оқшалар ізлеп, ұзын бірлік ортындан қуып, бұлғанынан құлақ қақмағыз. Мошенниклардан алданып кредитлар алып, әжетке батып, ешерге ошықмағыз. Лилия Шаймиева, Динар Менхажев, Муслим телевидениесі. Devam etəbiz. Müslim oğlunda yaşayışı tıl veteranı Müsəvvərə Şaymardanovağa 90 yaş. Müsəvvərə apa bizning xizmətdaşыбыз 35 yıl tipografiyada xizmət qoyğan ol. Kolxozda işləgən yılları bilən юбилярның гомуми эш стажы 43 yılını təşkil etdi. Müsəvvərə Şaymardанованы 90 yaşı bilən qutlарға район башқарма комитеті жетекшісінің орынбасары Марина Бадретдинова келді. Ол юбилярға Россия Федерациясы президенті Владимир Путинның құтлау хатын тапшырды. Район жетекшілігінің истәлек бүләген берді. Желаю вам здоровья и бодрости духа. Президент Российской Федерации Владимир Путин. Путинні менің бабай ғұмырға жаратты, пенсияны арттыға, Путин әйбет дейді. Исән бақсам, Путинлері бітті. Юбилярға Муслим форум коллективада тәбрикләүләрен җиткерде. Müsәввәрә апага Татмедиа мәгълүмат агентлыгының мактау грамотасы, чәчәкләр һәм бүләк тапшырылды. Kızım yaşaysa kile. Mene baştan zihine gitmesin. Zihin gitmese yaşarga bula. Müsәввәрә апаның бала чагы сугыш елларына туры килә. 9 яшьтән хезмәт юлын башлый ул. Әтисен карт һәм күзләре начар күрү сәбәпле сугышка алмыйлар. Әни иртәнге эштән уракка китә иде ди ул. Кышытканны бит торганча әти җыеп, җуып, турап, пешереп, жұмарлыклап қоя. Менә балалар ди бишәр жұмарлык кышытканны жұмарлап қоя. Ул вакытта сыер бар әле безнең барые сыер. Шуңа шул кышытканны салып, сөт салып, аңа салырга ни кайчагында буладыр, кайчагында юк аны. Шушайтып ошадык без. Әти әле колхозда бик нахышлады. Илегендә иләде, тегермәндә тартты. Менә ничектә ашарга булсын дип җирдән дәлмискән карт булса да күзе тәм начар күрәдер. Шундый заманнарда яшәдек. 53 елда монда килдем мен. Шушында килгәч 52 еллардан ипикрә башладым. Газета басырга ул Минзәлә типографиясында өйрәнә. Берничә ай эчендә газета басучы һөнәрен үзләштерә. Аннан Муслимгә кайта. Газета ул чорда 6300 данә тираж белән чыга. Шуның өстенә 2000 данә рус газетасында басасы була. Газетаның исеме Күмәк хуҗалык. Теге нидән колхозда шудан соң. Шуннан соң хәзер бастым. Машинаны икәби әйләндерәләр төне буе. Мин шуларны басып, аннан плоскопечатный кайтты 2нче елны. Плоскопечатный билгеле өйрәнеп кайткан бит инде. Эшләдем. Әйбәт эшләдем. Müsәввәрә апа типографияда эшләгән елларын яратып искә ала. Хезмәте җиңелләрдән булмаса да, күңелле һәм рәхәт иде ди. Газета басып арыгач идәндәге кәгазь кисәкләре дә түшәк булып күренә башлый иде ди ул елмаеп. Райком өчен открыткалар, бюллетеннарны да аз басмый Müсәввәрә апа. Үзенә йөкләнгән һәр эштән намус белән җиренә җиткереп төгәл башкара. Күбрәк эшләгән саен хезмәт хакы да арта дигәч, заказлар да эшли башлый. Көндез заказ басам. Райком заказы минем кулдагына, миңа гына бирәләр. Әйбәт эшлисең, 2 печатник булды хәзер, 2 машина кайтты инде, 2 машина. Гел шушайтып көне буе заказ басам, төне буе 6000 безнең ул вакытта тираж апайым. 6300 дие. Аның өстенә 2000 рус газетасы бар иде. Шуларны басып бетереп, иртәнге 6-га шул газета җитешмәсә, уже безне райкомга чакыралар. Ни өчен кем гаебе белә калган? Ул вакытта Искәндәров абый райкомның беренче секретаре. Тормыш иптәше Рифкат абый белән Müсәввәрә апа 3 бала үстерәләр. Балаларын бик акыллы, тәртипле булды ди ул. Дини йолаларны да башкара Müсәввәрә апа. Җор телле, туры сүзле, ага бию ул. 5 вакыт намазын калдырмый, 1 минут вакытында бушка уздырмый. Дөнья яңалыкларыннан хәбәрдар булып яши. Ул газетаны сәгать 7-сә дә сәгать 3-тән чыгына басадыр. Ни өчен дисәң, Казаннан бер хәбәр килә, оперативный бит. 1-4 битләрне мин бастым инде, урта битләрне. 2нче кеше басты. Шушылай иттереп, безнең остругы эше вакытта.
90-га жетсе дә тик тормый тормыш девизы хәрәкәттә бәрәкәт. Җәен яшелчә җиләк җимеш үстерә, кышын тәрәзә төпләре гөлләргә күмелеп утыра. Мөсәввәрә апаның сәламәт булып озын-озак еллар якыннарыгызны сөендереп яшәргә язсын сезгә, Мөсәввәрә апа. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Балыкчыларны азарт йөртә. Кыяшлы Кыял зонасында алтын балык фестивале үтте. Быел бәйге 5-нче мәртәбә оештырылды. Бәйгедә олысы кечесе күбрәк балык тоту буенча көч сынашты. Урыннан Лилия Шәймиева репортажы. Боз астынан балык тотарга яратучылар өчен көне матур булды. Ярыша балык тотучылар арасында тәҗрибәле балыкчылар да, өйрәнчекләр дә бар иде. Яшьтәлек йөрим инде балыкка. Кыш көне бигрәк тә рәхәт көн матур. Сапкада иде ятканчы диванда. Кадеринче ел инде, беренче, икенче урыннан алдым, өченче, ел инде хәзер. Былтыр 2 урын алдым инде, беренче, икенчене. Бәләкчәктән бeri инде йөрибез балыкка. Безнең янда бабай өйрәтте балыктарга, үзе белән өйрәтеп. Һәм инде фестивальгә килгәндә менә бик күңелле фестиваль үткәрәләр. Малсы егетләргә, спонсорларга Жейкеде кышкыда мен 1 елда калдырган юк. Һәр елны катнашам бу фестивальдә. Безнең инде бу алтын балык фестивале бу елны юбилейный 5-нче ел подряд уздырыла. Ел сайын безнең балыкчылар күбәеп тора. Килгән бүгенге генә менә килгән шәһәрләр ул Шаллы, Әлмәт, Сарманнан килделәр. Актаныштан бер гаилә килде. Хатын-кызлар да күбәеп бара. Ярышта катнашучылар саны елдан-ел арта бара. Фестивальгә быел да күрше-тирә район балыкчылары теләп кушылды. Фестиваль монда Мөслимдә электә беләм бугалаганын. Менә бу ел беренче тапкыр килергә булдык. Интернет челтәреннән белдек инде, хәзер шул интернет челтәре бит тарата инде безгә бөтен информацияны. Шул катнашу инде, бәйрәм итү. Җиңсәк шудай бит инде. Саф һавада үзе бер рәхәт. Һәр ел сайын катнашырга тырышабыз. Шул үземнең 2 улым бар, шуның олысы үзем белән балыкка ияреп йөргәли инде. Шул үзе бер рәхәт, үзе бер сәламәтлек. Кыш көннәрендә өйдә ятканчы саф һавада йөрү әйбәтрәк инде. Мин нык балык тотырга яратам. Әти белән көн сайын йөрибез. Без нык күп балык тотабыз. Миңа нык күп балык әләгә. Мин нык яратам. Менә минем хоббим. Тоткан балыкка сөенеп утыра торгач, билгеләнгән ярыш вакыты да сизелми үтеп китте. Зәйтүнә апа Минхажева бәйгегә туганы Альберт абыйның кул эшләрендә бүләк итеп алып килгән иде. Мин Акбыенда үскән кыз, гомер буе бәләкәй чакта инде балык тотып үстек. Кызыгы безгә. Киркәләр тузлап, шуны кыздырып башлыйдыр. Шул чакларны искә төшереп, менә бүген килдек әле. Бик күңелле көн. Балалар да килгән. Менә минем абыем Казанда яши, Мөслим талыннан һәр бер катнашучыга мотор әйберләр үреп җибәрде. Балыкчылар күп безнең елдан-ел артып бара гына. Профессионал тотучы балыкчылар да килә. Малай яңа тота башлаган балыкчылар да бар. Ярышта беренче урынны һәм иң зур балык тотучы номинациясында җиңүне Искәүрәштән Әлфис Садретдинов алды. Мөслим гимназиясының 5-нче сыйныфында укучы 12 яшьлек Булат Бәдретдинов 2-нче урынны яулады һәм иң кечкенә балык номинациясында алдынгылыкны бирмәде. 3-нче урынны Рафис Нургалиев алды. Бәйгенең иң тиз бораулаучысы Фаил Газетдинов. Теләгән һәр кеше кайнар чәй һәм учакта пешкән уха белән сыйлана алды. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Biz хатын-кыз, нечкә күңел белән яшибездер барсына да сукыр ышанып. Бу катлаулы авыр тормышларда һәр вакытта җирдә ям табып. Biz хатын-кыз, кайчак усал кырыс шулай өйрәтә шул замана. Ничек булса шулай кабул итеп тырышабыз яшәү өчен без дә дөньяда. Biz хатын-кыз, артык сабыр, түзем булалабыз кирәк чакларда. Дөрес кенә яшибез дип әйтмим, була торганнардыр хатада. Biz хатын-кыз, нәфис гүзәл затлар, табигатьтән нечкә күңелле. Колак белән ишетеп яратабыз назлы, матур, иркә сүзләрне. Biz хатын-кыз, бераз сәер бездә холыксыз да кайчак булабыз. Тик аңлагыз, көчле иңнәр безгә кирәклеген һәрчак тоябыз. Biz хатын-кыз, иң мөһиме ана, яшәү, гомер биргән балага. Зур ихтирам, хөрмәт белән кара, олы исем йөрткән анага. Biz хатын-кыз, Алла безне кәкре кабыргадан яраткан. Онытмагыз, артык турайтам дип үкенерсез, ялгышсындырсаң. Biz хатын-кыз, көчле, көчсез, чибәр, сөйкемле, үзебезчә аңлый ала торган, акылыбыз да җиткән шикелле. Яратыгыз безне чын күңелдән, йөрәкләргә яра салмагыз. Сезнең яратуны аңлый алсак, biz бәхетсез җирдә булмабыз.